Ukrainaның Kommunistlar партиясы Киевтагы баш фатирларына җитди зыян китергән янгынны тикшерергә таләп итте. Янгын чәршәмбе кичендә бинаны 2 ай чамасы элек басып алган антикоммунистларны милиция куып чыгарганнан соң бераз вакыт узуга башланган. Коммунистлар бу янгынны һөҗүм дип бәяләде һәм милиция аны тикшергәнче парламент утырышларын бойкот итәчәген белдерде. Кушма Штатларның Әфганистандагы гаскәр башлыгы Джозеф Данфорд кабулда Әфганистанның хәрби җитәкчеләре белән очрашты. Данфорд Әфганистан иминлек кешеләренең 5 апрель президент сайлау вакытында эш итүенә югары бәя бирде. Талибанның сайлауны үзү нияте барып чыкмады диде. Ул шулай ук ел ахырында халыкара көчләр Әфганистаннан киткәннән соң Әфган хәрбиләренә ярдәм күрсәтүне дәвам итәргә вәгъдә итте. Also knows the changes that have taken place in the Afghan forces. Гыйракның көнбатышындагы Анбар вилаятендә канкыеш дәвам итә. Рамади шәһәрендә иминлек көчләре белән исламчы сугышчылар арасында бәрелешләр янә булды. Бу бәрелешләр 3 ай элек Әл-Каида белән бәйле сугышчылар Фәлүҗә һәм Рамади каласының бер өлешен алганнан соң башланып китте. Кыргызстанда оппозиция активистлары илнең 4 шәһәрендә хөкүмәткә каршы урам җыеннары оештырды. Бишкек һәм Каракыл шәһәрендә милиция оппозиция вәкилләрен кыска вакытка тоткарлады. Протестчылар башка таләпләр арасында президент Алмазбек Атамбаевны Манас һава аланының транзит үзәген НАТО хәрбиләре ел ахырында аннан киткәннән соң Русия ширкәтләренә бирү ниятеннән ваз кичәргә чакыра. Казакстанда Алматы базарында бер артлы булган дистәгә якын янгыннардан соң гаепле дип табылган 2 кешегә хөкем чыгарылды. Мәхкәмә базар мөдиренең иреген 4 елга, базарны арендага алып торган эшкуарныкын 3 елга чикләде. Хакимиятләр базардагы сату урыннары канун бузып корылган булган, җитмәсә автобан төзелешенә кумашаулы дип, аларны төзекләндерү таләбен кире какты. Германияның элекке канцлеры Герхард Шрёдер Белградта Сербия-Германия форумында катнашты. Шрёдер Сербия вице-премьеры Александр Вучич белән очрашып, 2 ил арасында сәяси һәм икътисади элемтәләрне ныгыту юлларын тикшерде. Шрёдер Русия газын көнбатышка куучы Төньяк агым дип аталган газ консорциумы рәисе булып тора. Пакистанның Пешавар шәһәрендә сукырлар арасында крикет бәйгесе тәмамланды. Финал уенда Пакистанның төньяктагы кабилә вәкилләреннән төзелгән такым уйнады. Пакистан кабиләләре сукырлар арасында крикет бәйгесендә беренче тапкыр катнашты.